Шуннан да әле бүгенге безнең шушы проект ул бик мөһим этапларның берсе, һәм менә шушы ике арада безнең хезмәттәшлек урнашуның бер матур инде реаль тормышка ашкан чагылышы булып тора. Шуннан да ул безнең Татарстан Рәсәй күләмендә дә барыш регион буларак ул каян килеп чыга дигәндә иң беренче чиратта шунда эшләүче халыктан, идарә итү системасыннан, җитәкчелектән торганлыгын бөтен кеше аңлый. Бу чыннан да шулай. Һәм менә шушы фикер белән без Кырым татарларына да чыктык, алар аны кабул итеп алдылар. Менә хәзер 50 безнең егет кызыбыз, яшь егетләребез, кызларыбыз иншалла Казанга килеп дәүләт муниципаль хезмәте буенча икенче югары белем алачаклар. Бу бик зур вакыйга дип мин билгеләдем, чөнки бу беренче чираттан ике арасындагы мөнәсәбәтләрне бер җайга салу булса, икенче яктан бездәге тәҗрибәне өйрәнү. Чөнки ни генә әйтсәк тә бу уку процессында теоретик як белән караганда практик якны бергә бәйләп карау кирәк. Һәм шуңа күрә менә аларны укыту системасына да иң беренче чиратта аларны шушы районнарга алып чыгу, муниципаль оешмалар белән эшчәнлекне ничек алып барырга икәнлеген күрсәтү һәм эшнең ничек оештырылганлыгын эченә кереп карау, ягъни менә шушы мисаллар барысы да булачаклар һәм әйтергә программа бик эчтәлекле һәм дә матур итеп эшләнергә тиеш була иншалла. Һәм гомумән менә шушы хезмәттәшлек турында сөйләгәндә ул эш барысы да бара. Билгеле аларның һәрберсе әйтик тиешле күләмдә бәлкем мәсьәләләрендә ачылып та бетмиләрдер. Әмма ләкин ни генә булса да әлегә хәтле менә шушы эшчәнлекне туктап торганы юк. Менә әле узган атнаны гына безнең Кырым татар укытучылары булып килделәр, 40-тан артык Кырым татар укытучысы Казанга килеп безнең татар мәктәпләрен өйрәнделәр. Шулай ук безнең министерствода булдылар, һәм шуның белән бергә югары уку йортларында карадылар. Әйтергә кирәктер, менә аңа хәтле безнең мәдәният хезмәткәрләре вәкилләре килеп киткәннәр иде. Шулай ук муниципаль хезмәт вәкилләре дә булдылар, һәм аңа хәтле хәтерләсәгез инде безнең мәҗлес вәкилләре дә күп тапкырлар килеп киткәннәр иде. Бу эшләр баралар, һәм шуның белән бергә менә Татарстанның Бакчасарай районы буенча хезмәттәшлекне шушы нәкъ Бакчасарай өчен җавап бирүдә бик мөһим бер фактор булып тора. Һәм менә мондагы шушы Бакчасарайдагы Татарстан Фәннәр академиясенең тарих институтының бүлекчәсен шушында Кырым җирлегендә булдыру бик зур һәм дә бик исәп булып торачак. Иншалла ул да нәкъ менә шушы Бакчасарай территориясендә урнашыр дип без аны планлаштырабыз. Һәм әйтергә кирәктер, менә шушындый хезмәттәшлекнең алга баруы ул безнең тарихи үткәнебезгә кире кайту һәм дә безнең үзебезнең тамырларыбызны барлау һәм инде аны яшәргә дә кирәк түгелдер, ул күпмедер безнең яктан үзебезнең тугандаш Кырым татарларына ярдәм буларак та кабул итәргә кирәк. Менә сез әйттегез, тугандаш Кырым татар халкына ярдәм дидегез. Менә хәзер соңгы айларда Кырымда бик күп кенә шундый начар күренешләр барлыкка килде. Кайбер Кырым татарлар югала, тентүләр бара. Шундый хәлләргә карата Конгресс инде үзенең бер бәянатнамасын кабул итте. Менә Татарстан җитәкчелегендә, Татарстанның җитәкчелеге моңа ничек карый икән? Bundan хәбәрегез бармы моның? Ни генә әйтсәк тә, бу вакыйгаларның нәрсә барганлыгын барыбыз да кызыксынып карап, һәм дә инде күзәтеп борчылып тордык. Һәм шуның нәтиҗәсе буларак менә безнең Конгресның да белдерүе ул юктан гына килеп чыкмады. Чөнки без беренче чиратта әйтергә кирәктер, безнең Кырым татарларының оешмасы мәҗлес белән безнең Конгресс арасында килешү бар. Һәм дә ул килешү эшли, аның пунктлары үтәләр. Һәм шуның белән бергә менә Конгрessның да белдерүе кабул ителде. Без аңа фикеребезне җиткердек һәм иң мөһиме без үзебезнең борчылуыбызны Кырым татарларына китереп җиткерә алдык. Инде җитәкчелеккә килгәндә чыннан да бу безнең барыбызны да борчый һәм бу чираттан нәрсә белдерү дә инде күп нәрсә турында сөйләп тора. Динә әфәндем, менә сез хәзер тыгыз элемтәдә инде Кырым татар оешмалары белән инде төрле оешмалар белән тыгыз элемтәдә инде аларның фикерләрен беләсез. Менә гомумән Кырым татарларының бүгенге вазгыятькә карашын ничек сез бәяләр идегез? Мондагы вазгыятькә. Монда берничә этапны карап китәргә кирәк. Тик безнең шушы марттан соңгы булган вакыйгалар, февраль аендагы хәлләрне мин үземә шәхсән карап, шәхсән монда катнашып һәм дә күреп торырга туры килде. Билгеле, менә ул
ниндидер шушы геополитик вазгыятның үзгәрү этапларында бар да җиңел генә эшләмиләр. Һәм аны без барыбыз да аларга тиеш, чөнки бер көн эчендә генә кешенең әйтик еллар буе формалашкан үзенең күз аллавында һәм дә аның көнкүреш галәмәтләрендә һәм бер нәрсәне дә үзгәртеп бетереп булмый. Шулай ук әйтик менә гади генә әйткәндә, гаилә барлыкка килгәндә дә ике кеше бер-берсен аңлау өчен дә күпмедер этап, күпмедер вакыт кирәк. Шуннан соң гына гаилә үзенең стихиясенә кирип китә ала дип әйтәсем килә. Бу очракта нәкъ шулай, чыннан да менә ярты елдан артыграк вакыт узды һәм дә төрле этаплар булдылар һәм дә менә хәзерге халәткә килеп җиттек. Ягъни менә хәзер нинди вазгыять булып барачак һәм дә нәрсә безне борчыячак һәм дә Кырым татарлары үзләре моңа ничек караячаклар. Билгеле, халык арасында да һәм дә инде безнең төрле оешмалар белән, шулай ук дәүләт органнары белән элемтәләре һәм дә эшләгән эшләр дә бик күп. Менә инде ул федераль үзәк тарафыннан кабул ителгән шушы репрессиягә эләккән халыклар турындагы указында булуы, һәм дә инде менә дәүләт телләре турындагы законнарның кабул ителүләре, шулай ук яңа мәктәпләрнең ачылулары һәм дә инде телләрнең тигез күләмдә укытылырга тиешлеге, менә ул законнар да тормышка ашып, алар да эшли башлаган чакта, һәм дә аларның реаль инде тормышка ничек барып җиткәнлеген күргән чакта, минемчә, менә бу иң яхшы нәрсә шул булачак. Хәзергә билгеле ниндидер бер кискенлек этабын әле узып китеп булмый, ул әлегә бар. Әмма ләкин ни генә булса да алга таба өметләнергә кирәк, барысы да җайлашыр һәм дә бер әйбергә аңлашуга килә алырлар барлык яктагы. Менә Кырым татарларының карашын сез күзаллыйсызмы? Менә ничек сез бәяләр идегез аларның карашын? Менә алар бит хәзер аларга карата хәзер ниндидер бер басым очраклары бара. Аларның мәнфәгатьләре монда аяк астына алына, дөресен әйткәндә инде. Мәдәни яктан булсын, телне өйрәтү якындан булсын, башка яклардан. Менә бу хәлгә Татарстан ничектер тәэсир итә аламы Кырым җитәкчелегенә? Дип уйлыйсыз? Моның белән сез ризамы, юкмы? Бу очракта сорау бик ике субъект арасындагы мөнәсәбәтләр турында бара. Анда шуның белән бергә карарга кирәк, менә бу әйберләргә тирәнрәк һәм дә эчтәлек ягыннан да без барыбыз да хәзер Россия içinde yaşıyoruz, hem de şuşundagı zakonlar negizinde yaşıyoruz, etaplarımız. Hem şuna göre mında nindir turdan turun tesir iti turunda sizlerge gomen gerek değildir. Eğinde şuşu üzere hizmetleşlik hem de üzere mene şuşu yardımlaşu etapları turunda bulanda. Mene bu indi üzerine göre bir zor etap. Mene min sanap ketken gene misallar, onlar bir tarihka kirip kalatırgan zor bir etaplar hem de onlar zor bir işler. Шуңа күрә караганда билгеле алга таба барсы да яхшы булсын дип өметләнергә кирәк. Әмма ләкин шушы авыр вакытларда безнең халыкларыбыз бер-берсенә булышканнар, бергә кулларын тотышып барганнар икән. Менә без шушы юлны алып, шушы юл буенча алга таба да барырга тиеш идек.